Метре улында гомер итүче Илгизә һәм Булат Галимҗановларның кечкенә кызлары Зәринә мотор парның көтеп алган нәниләре. Бүләк аларга бала төп пассажир акциясе кысаларында бирелде. Аллаһка шөкер, бүген безнең кызыбыз туды. Зәринәсен Аллаһка шөкер, исән сау булсын балакай. Шундый тантаналы көндә бик күп тәбрикләүле сүзләр ишеттек. Рәхмәт. Собыебыз әйбәт кенә үссен. Амин. Яшь гаилә бу көнне бик күп тәбрикләүләр кабул итте. Район башлыгының котлау открыткасы, чәчәк гөлләмәсе һәм бәбинең туу турындагы таныклыгы һәммәсе җылы сүзләр белән үрелеп тапшырылды. Яшьләр үзәгендә без яшь гаиләнең беренче сабый тууы белән котлап, аларга автокресло бүләк иттек. Һәм әйтәсе килә, әти-әниләрнең, балаларның тормышы, сәламәтлеге үзебезнең кулда, аларның иминлеге өчен үзебез җаваплы. Бала туы инде билгеле, һәрбер гаиләдә шатлык. Бездә инде бүген Илгизә белән Булатның туган кызларына автолюлька бүләк иттек. Ул безнең бала төп пассажир акциясе кысаларында бирелде бу бүләк. Тормышта инде аларга кирәге чыкмасын иде, но сакланганны да Алла саклармын дигән. Балалар өчен махсус креслолар һәр машинада булырга тиеш. Шоферлар балаларның иминлеге нәкъ менә үзләренең кулларында булуын онытмасын иде. Галимҗановлар гаиләсенә бу автолюлькада әле тагын бик күп сабыйларын йөртергә насыйп булсын. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.